һәр хуҗалыкның һәр техникасын күпме кеше ташырга тиеш, сәләтле һәм без шуны тәэмин итәргә тиеш. Хәбәр була калса, сигнал була калса, бу техника кая барып басарга тиеш, кем җитәкчелегендә кем җавап бирә, аның буенча укулар үткәрелеп тора. Администрация моңа җаваплы гражданская оборона буенча Нәсимовой. Шуңа алар сезгә үзенең электрон почталарыгызга җибәреп тора үзенең хатларын. Бу җибәргән кәгазьләрне тутырып, кире аңа җибәрәсез. Бу папкалар яңартылып тора. Хуҗалыкта бу техникалар өчен инженер я хезмәтне саклау инженер җавап бирә. Бу папка сездә булсын үзегездә, булдырып торыгыз. Техника должна быть исправна, готова в любой момент к использованию по назначению, запасными частями, шансовым инструментом. Водитель должен быть тоже в любое время готов выдвинуться куда, где повестки будет указано, в какие сроки и куда.